Исәнмесез, сіз ТНВ телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Моңа сулап туймаслык һава булды дип бәяләде аны музыка белгечләре. Ул иң таләпчән тамашачыны да үзенә гашыйк итә. Шул ук вакытта заманча карашлы яшьләрнең дә игътибар үзәгендә. Сүзем Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин турында. Сәлам, Ришат. Бик шатбыз. Без сине бүген үзебездә күрергә. Ничек синең хәлләрең? Аллаһка шөкер, рәхмәт. Без дә бик шатбыз сезнең белән шушы тапшыруда кунак булырга. Рәхмәт бик зур чакыруыгызга. Мин бүген инде үземнең тормышымдагы булган бөтен минем биография дип әйтәм, шушы китапка басылды. Һәм инде бу китапның максаты шунда. Күп менә безнең концертларга балалар да йөриләр. Аларга да ниндидер кай вакытта үрнәк булыр өчен Үлге кирәк. Алар да белсеннәр өчен менә гади генә бер авыл баласына да мөмкинчелек бар. Һәрбер кешегә дә нинди генә тормышта сынаулар булмаса да җырып чыгарга дигән, ничек җырып чыгарга, үзенең тормышта булган хәлләрдән чыгып, менә шушы китап дөнья күрде. Инде мин тәкъдим итәм. Кемнәр инде үзләренең иҗат юлларын башлап киләләр, гомумән ниндидер эшкә тотынган яшьләребезгә күбрәк тә инде шушы китапны тәкъдим итәр идем. Бик рәхмәт. Бик рәхмәт. Әлеге китап өчен, әлеге китап минем кулыма әле бүген беренче тапкыр гына эләкте. Әгәр дә ул миңа иртәрәк эләккән булса, бүген интервью бәлки бөтенләй башка форматта булган булыр иде. Әйдә, без синең белән күптән таныш булсак та, инде интервьюларда кызганычка каршы очрашканыбыз булмады. Шуңа күрә ерактан башлыйсы килә синең балачагыңнан ук, чөнки әниең сөйләгән истәлекләрдән без беләбез, син бик шук бала булгансың анда, уку ягыннан да эшләрлеккә ләгән вакытта булган, ләкин 9нчы сыйныфка җиткәч Ришат Төхвәтуллин бөтенләй Ришат Төхвәтуллинга әйләнеп куя, ягъни ул артист булырга хыяллана, уку да яхшыра, максатчанлык та барлыкка килә һәм ул әти-әнигә әйтмичә генә чыгып китеп, укырга кереп кайта. Менә бу моментта шулай шыпырт кына чыгып китеп, бу шуның хәтле көчле артист булып идеме? Шул алып чыгып киттеме? Менә шундый кыюлык ул вакытта гади авыл егетенә каян килде икән? 9нчы класска җиткәндә минем укырга бик теге теләгем дә юк иде. Шундый гел тәртипсезрәк, шундыйрак оешмаганрак иде миндә. Әни инде моныңча гел улым укы, улым тырыш, әзрәк кенә теге организованныйрак булырга өйрән дип гел әйтеп торалар иде инде. Һәм 9нчы классларга җиткәндә менә шул хисләр ничектер уянды һәм алар миңа сүзләре барып җитә башлады. Һәм чыннан да үземнең зур теләк уянды. Хәзер укуны бетереп мин яки физкультура ягын сөйлим, яки музыканы сөйлим. Һәм инде чыннан да Ходай Тәгаләнең язмышы, кушканы шул булгандыр бәлки. Мин инде музыка белән үземне бәйләргә булдым. Әни инде музыка өлкәсендә клубта клуб мөдире булып эшләгәч, ул өлкәне ул бик яхшы беләдер, аңа бик таныш. Без абый белән, сеңлем белән, бөтен гаиләбез белән исәктә була. Сәхнәдә үстек. Инде генә авылда чаралар булмасын, бәйрәмнәр булмасын, без бөтенебез җыелышып, менә әни клубта эшләгәч, шул клубта сәхнәдә үстек. Бөтен килгән артистларны күрдек, алар белән аралашырга мөмкинчелек булды. Анда инде зур артистлар килмидер авылга. Берсендә ничек килеп чыккандыр, Башкортстанның халык артисты Фәдис Ганиев килде. Һәм инде аның белән сөйләшергә мөмкинчелек булды. Әни мине алып керде дә, менә минем улымның да музыка кыльятына укырга теләге бар, керә алыр микән? Анда музыка белем сез алалар микән дигән сораулар дигәч, Фәдис абый анда күбрәк баланың талантына һәм теләгенә карыйлар дигәч, инде мин шул вакытта кабынып киттем дә 9нчы классны тәмамлауга мин әти-әнигә әйтеп тә тормадым. Чыктым да киттем, автобусга утырдым да шушы көннәрне теге
экзаменационный листларны бирәсең, экзаменнарны бирәсең. Бер кулга клубтан синтезатор бары, моны 1 метр кадәр иде. Шуны култасына кыстырдым. Әле ул автобуста шуны күтәреп барырга кирәк шәһәргә. Бер кулда баян. Ул авыр бит әле аны апарга. Бардым, хәзер училище алдына кердем. Монда мин белдем нәрсәләр гомумән поступать өчен инде шартлар үтәргә кирәк икән. Монда шигырь сөйләргә кирәк, биергә кирәк, тавышны тикшерәләр, ритмны тикшерәләр, сольфеджио, бөтен музыкаль слухларны тикшерәләр инде. Мин инде шанып килдем, минем хәзер менә шу уйнаганны карыйлар да, җырлатып карыйлар да, шу белән кереп китермен дип инде. Һәм шуннан да бөтен әйберне тикшерделәр. Алар инде музыка белеменә бик игътибарда итмәделәр, сәләткә һәм табигатьтән бирелгәнлеккә караганнардыр инде. Ритмны тикшерделәр. Һәм инде мин 5-легә биреп, экзаменнарны тиз биреп кайттым. Кайтып та җиттең. Иң авыры экзамен биргәндә минем өчен шигырь сөйләү булды. Чөнки шигырьне сөйләргә генә түгел, аны матур итеп, кулларны сузып, теге образда булып, ниндидер бер спектакль күрсәтергә кирәк, моноспектакль күрсәтергә кирәк иде. Минем шигырьдә юк, мин берәр дә ятламаган, мин аны белмәдем дә инде. Шуннан соң бер коридорда минем инде однокурсникым Илһам мәрхүм бик иртә китте. Ул шигырен ятлап тора. Мин килеп сорадым. Нәрсә, нинди шигырь бу дим инде. Шуннан соң шулай ди. Бу моны миңа да язып бирде. Мин аны тиз арада ятлап, аңардан алда кереп, шул шигырьне сөйләп чыктым. Миннән соң ул керә экзамен бирергә. Шул шигырьне ул да сөйли. Укытучылар аңлаганнардыр инде, бәлки аңламаганнардыр. Шулай мин укырга кердем. Һәм инде бу җәй вакыты авылда бик күп эш, пешән, анда бакчада эш күп, авыл эшен беләсез инде. Авыл баласының бер инде бөтенсенең. Бездә инде ул бигрәк тә күп. Һәм инде минем авылдагы күрше малай, ул Октябрьск шәһәрендә берүзе квартирада яши иде. Үз фатирында, үз йортында яши иде. Мин аңара кунакта булдым. Һәм инде әти-әниләр мине аңлаганнар кунакка киткән дип. Һәм әти белән Октябрь шәһәренә безнең 60 километр гына инде авылдан. Инде килеп җиткәннәр, күзләре булай, нишләп син ял итеп ятасың, авылда шуқатлык эш, нишләп син монда качып ятасың, шундый. Мин инде үземнең экзаменационный листны күрсәттем дә, минем ул 5-легә бирелгән, куелган, бөтен экзаменационный лист кулда, һәм инде шул вакытта инде алар сразу тынычландылар, һәм инде аркадан сөеп, шатланып та куйдылар инде. Ничек әйтеп тормадың? Бәлки алар эштә булгандыр. Бәлки әти безнең колхозда эшләде 28 еллап микән инде. Әни клуб мөдире булгач шулай ук ул менә иртән чыгып китә, хәбиткә кайтып керәләр дә, алар тагын кичке 6-га, 8-гә кадәр һәр вакытта эштә булдылар инде. Менә шулай инде мин Октябрьский музыка училищесында укырга кердем һәм инде үземнең тормышымны музыка белән бәйләдем. Менә гомумән әти-әниегез белән сезнең мөнәсәбәтләрегез бик җылы бит инде, әйме? Әниегез язган җырлар сезнең хит җырларыгыз, әйме? Һәм әниегез әйтә, менә Ришат ул җырның нинди буласын ул күрә, ул сөйләп бирә, әни менә ул шундый булырга тиеш, миңа аны шигырьгә генә төшерергә. Кытсы кала, һәм шигырьгә төшереп биргәнче Ришат эземә басып йөри, әни утыр яз миңа ул җыр кирәк дип, әйме? Менә ничегрәк ул җыр язу процессы? Димәк, син теманы инде алдан үзең билгелисең. Минем ниндидер менә бу аранжировкалар белән мавыккач, тем более клубларда күп җырлар тыңлагач, минем никадәрдер багаж бик зур иде инде. Һәм нинди җырны үземә нинди җыр тамашачыларга күбрәк ошар икәнен ничектер тоя башладым. Кирен генә. Һәм ул башланып китте минем иң беренче җырларымнан. Без беренче тапкыр гастрольгә йөргәндә, ул Башкортстан авыллары буйлап йөргәндә, бер җыр ишеттем дә, миңа ул ошады. Без аны машинада бер атна буе гастроль вакыты буена тыңлап йөрдек тә, мәйтәм, бер дус малай әйтә, Ришат әйдә, менә шушы җырга җыр язып карый диде. Мин кайттым да, аранжировкасын эшләдем. Общежитиедә яшәгәндә, ул бер бүлмәдә 4 малай яшибез. 4-без дә компьютерда утырабыз, һәм шул бүлмәдә әле теге
MIDI клавиатуралар да юк, мондай синтезаторлар уйный торган компьютерга таштырып, уйнап кына аласы түгел, ә мышка белән һәрбер нотаны төшереп утырырга кирәк иде ул вакытта. Һәм менә шулай төшерелгән һәм эшләнгән җыр беренчесе Сәлам юллыйм булды. Шул Боратновый тыңлап җырган җырга киенә инде мин әнидән сүзләр языртып, бер көндә аранжировка эшләм, бер көндә төнне әни сүзен язып җибәрде, икенче көн иртән торгач мин үзәрне яздырып куйдым да, и bütün дусларга, туганнарга җибәрдем дә, нык шундый реакция булды. О, наконец-то шәп җыр булган, тегеләй булай язалар. Һәм инде мин бу җырларны радиога бирдем. Радиодан бернинди реакция килмәде. Киресенчә, бу безнең формат түгел, мондай җырларны без куймыз, һәм минем күңелем төште. Әни инде шуннан да менә мин теге җырларны иҗат иткәндә, эшли башлагач, аңа нык авыр сүзен табырга, көен табырга. Мин әнидән җырлатып карыйм. Әни менә башка читтән тыңласаң, сразу аңлашыла. Үзеңнең башкаруыңда бер төрле, ә кешедән тыңлатсаң башка төрле. Шуңа күрә әнине җырлатып карыйм. Анасын әни сүзләрен әйдәгез булайрак, шулай эшкәртәбез дә һәм бер атна буена әнинең артыннан йөрим, әни яз инде, әйдә инде. Шуннан шул җырны бер сәгать ичендә язып куя, һәм шул вакытта аңлашыла, ул баласы җырмы, баласы түгелме инде. Яздырып аңлыйсың? Сразу аңлашыла, менә әни сүзләрен язып куйга, белмим ничек, но мин тоям, менә бу җырга керәчәк. Шулай итеп синнән башка дигән җыр булды. Мәхәббәтем дигән җырны инде әни ничектер көйләп утырадыр икән. Мин шуны тотып алдым да, айттым да, тәрәдәдәм дигән шул нидер кайдыр ишетеп калдым да, мин инде язып алдым да, кайттым да, һәм мәхәббәтем кайда соң син дип үзем сүзләрен уйлап чыгардым да, мәйтәм шагыйрьләргә бирегез моны. Башка шагыйрьләргә бирегез, кем үземнең организатор кешеләрем әйтәм инде. Һәм кем язала, шуның шигырышы, шуны алырбыз инде. Күп кеше язып кардылар, ничектер аны авырайтып яздылар шигырьләрне. Төп мәгънәләр салып, ниләр салып. Бу җырда ничектер гадилек кирәк, җиңелчә генә. Һәм инде без аның сүзләрен, кушымтасын минемчә калдырдык та, куплетларын инде безнең ул вакытта концертны алып баручысы Сөмбелә Вәлиәхмәтов язып бирде. Һәм ул 2 ел йөргәннән соң гына мәхәббәтем дигән җыр килеп чыкты. Шулай итеп, менә әкрен генә иҗат итеп барабыз. Әлбәттә, бар инде төрле фикерләр. Шатхаман әниләре, әнисе җыр яза, бүрек җырлар, ошаш җырлар диючеләр дә бар. Мин уйлавымчалар берничек тә ошаш түгел. Иң мөһиме, бүгенге көндә минем репертуарда төп урыннарны, төп рейтингта тыңлау буенча урыннарны, беренче урыннарны алып торган җырлар, әнинең иҗат иткән җырлары. Мәтәү тамак, менә рейтингның иң югары урыннарында тора. Тормышны җитди матур төсләрдә күрергә Омикрон клиникасы ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары. Омикрон клиникасы Казанда Зинина бер адресы буенча урнашкан. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omicron.ru сайтында таныша аласыз. Менә әтияни белән мөнәсәбәтләр дигәннән, хәзер әтияни яши торган йортта шулай ук син җиткергән йорт дип беләм. Шулай бит? Ул идея каян барлыкка килде, узак салындымы ул йорт? Анда күчкәч нәрсәләр хис иттең беренче чиратта үзең? Мин гомумән мактанырга, үземнең казанышларым турында сөйләргә бик яратмыйм. Теге килешми дәдер дип уйлыйм. Мисал өчен генә теге никадәрдер бер вакыт безнең балачакта инде без колхоз йортында үстек.
Без бер төбе астында ике күрше яшәдек. Бик матур үстек, бик күңелле вакытлар, анда бик әйбәт булды барсы да. Әти инде 28 ел буе колхозда эшләгәч, ул инде йортларны приватизировать итәргә дә мөмкинчелек бар иде. Әмма дә ләкин ул вакытта инде андый мөмкинчелекне аңлыйсың бирмәделәр. Һәм инде без ул йорттан күчәргә тиеш булдык, чөнки анда ремонт ясап булмый, анда нәрсә эшләп булмый, әмма дә ләкин ул условияларда инде әти-әнине яшәтәсе килмәде. Һәм инде бәләк чактан минем шундый хыялым бар иде, әти-әнигә йорт салырга дип. Әле Уфада укып йөргәндә кесәдә бер тин акча булмаган вакытта мин шул йортны күз алдыма китерә идем. Ничек, ниндирәк йорт буласын, иң мөһим ул олы булачак дигән беләдер. Гастрольләр башланып китте, ниндидер популярность килеп чыкты һәм Аллаһка мең шөкер, рәхмәт. Менә ул вакытта шушы башта йөргән уйлар, алар тормышка килеп чыкты. Менә шулай мин үземә дә йортны беренчеләрдән үземә дә ясап куярга мөмкинчелек бар иде. Әмма ләкин мин әти-әнигә хәзер ясамасам, я башка әле мөмкинчелек була, әллә юк дип, мин үземә кайткачан аны ясап өлгергә мөмкинчелек булачак дип уйладым да, әти-әнигә беренче йорт салып куйдым. Әни әйтә, "Нигә кирәк ул кадәр олы йорт? Миңа монысы да җиткән, миңа бuna бу җиткән." Бу минем хыялым иде. Әти-әни шундый яхшы условияларда яшәсен дигән. Һәм шундый хыялларның берсе тормышка ашуым белән мин шулай үземне бәхетле саныйм. Бер ара синең репертуарың чыннан да ул бик катлаулы һәм менә инде өлгереп җиткән олырак аудитория өчен эшлисең кебек тоела башлаган иде миңа һәм минем шәхсән үземнең дә плейлисттан Ришат җырлары киткән иде. Һәм менә бер соңгы 5 ел эчендә ниндидер бер яңа дулкын килде, шундый заманча, чит стилендә дә булган, ләкин шул вакытта моңа мелизматикасы үзебезнеке булып калган шундый җырлар формалаша башлады. Алар әйсен әйткәнчә артык фәлсәфи дә түгел, менә шул вакытта күңелгә үтеп керә торган җырлар. Димәк, алар менә шундый урау юллар аша килә сиңа, Әлбәттә, төрле жанрда да без эшлибез. Ул никадәрдер бер тәҗрибәдә туплыйбыз, чөнки минем уйлавымча элек шундый нык зур мәгънәле җырларда кирәк. Әлбәттә, алар да булырга тиеш. Но артык гел мәгънә генә дә булырга тиеш түгел, чөнки тамашачылар арыйлар. Концертта гел андый җырларны да җырлап булмый. Шулайша. Шуңа күрә концертның үз кагыйдәләре бар. Монда безнең тамашачылар бик күп. Мәсәлән, кайбер шәһәрләргә киләбез, анда 60% гел балалар утыралар. Һәм инде аларга синең алар булай да дәресләрдән арыганнар, һәм безнең концертта дәрес күк барса, аларга авыррак булыр дип без чак кына җиңеләйттек. Шул ук вакытта классик җырларында шул җырлар арасына кыстырсак, аларын да үзләштерәләр. Ришат, классик концерт дип, классик җырлар дип әйттең, син бит инде зур оркестрга кушылып концерт бирдең. Ул концерттан канәгать калдыңмы, ошадымы, кабатларга уйлар бармы? Ул бит инде бик авыр һәм чыгымлы да эш булгандыр. Әлбәттә, оркестр белән концерт кую җиңелләрдән түгел. Мин инде үземнең белемем буенча да 4 ел Октябрьский музыка көллиятендә, анасын 5 ел Уфа сәнгать академиясендә вокал бүлегендә укыдым. Һәм инде андый жанр миңа инде бик таныш иде. Мин үземне әле бик көчле җырчы дип әйтмим. Шулай да менә күп тамашачыларым минем иҗатымда шундый җырларны аеручан яратып кабул итәләр. Алар өчен инде без махсус симфонический оркестр белән берлектә шушындый җанлы концерт бирергә булдык. Бары тик тере тавышка, монда башкача мөмкин дә түгел. Һәм инде иң зур авырлыгы шунда, бу концертка инде бөтен безнең шушы сәнгать өлкәсендә зур, мәшһүр артистларыбыз да, журналистларыбыз да, музыка белгечләре барсы да менә шушы концертка җыелдылар. Һәм ул вакытны бик нык каты чирләдем. Безнең Нурлатта концерт булды, мунча кердек. Һәм минем ул вакытта гайморит башланды. Вроде бы тавыш белән монда бернинди бәйлек тә юк. Әмма дә ләкин минем связкалар һәр вакытта да воспаляться итә башладылар. И мин узак җырлый алмыйм ул вакытта. Һәм инде врачлар белән безнең инде бер атна вакыт кала, без киңәшләшә торгач, миңа инде антибиотиклар бирә башладылар. Антибиотиклардан минем башланды ышкылык тоту. Ул ышкылык тоту гади теге 5 минут кына ышкылык тоту түгел, көн узунында ул бер туктамый. Ышкылык тоту хәзер минем связкаларга тагын да нагрузка бирә башлады.
Минем тавыш бөтенләй бетте. Хәзер икенче көнне оркестр белән безнең 3 көн калды концертка. Икенче көнне оркестр белән репетициядә мин димәк җырлыйм. Сандугач, сандугач. И җырлап булмый. Бөтен оркестр көлә. Монда көләсе дә килә, җырлыйсы да килә. Нәрсә эшләргә туктатып булмый. Бу антибиотика минем реакция башланган. Хәзер без бу антибиотикны туктаттык. Минем икенче тавыш юк бөтенләй. Икенче көнне уяндым. Мәйтәм, ничек булса да, тавыш булмаса да җырлап чыгармын, әмма дә эшкылык булмасын, эшкылык тоту булмасын. Анда нинди генә кунаклар килми ул концертка. Минем укытучыларым бөтен аңладыгыз инде. Һәм мәйтәм, Аллаһ Тәгалә ярдәм ит, бүген ничек булса да эшкылык тотмасам, калганын җырлап чыгармын. И 1 сәгать узды, эшкылык тотмыйм. 2 көн узын буена мин дә эшкылык тотып йөргән идем. Хәзер ярый концертка киттек. Концерт площадкасына килеп җиттек. Оркестр килде, мин җырлап карыйм, тавыш юк, бөтенләй җырлап булмый. Монда кайф юк инде. Тегеннән бер килеп камера сине төшерә. Ничек кайфларыгыз? Мәйтәм, әйбәт, бар да яхшы, бар да. Нәрсә дисең инде диген. Репетициянең соңгы җырына минем уже тавыш ачылды. Каяндыр килеп чыкты, белмим. Шулай итеп мин концертны уздырып җибәрдем. Алия белән инде без нык ул вакытта борчылып, шулай кайгырып, ул концертны уздырдык. Иң кызыгы шунда Зөфәр абый Хайретдинов концертка килде. Аның сүзләре бик менә күңел ничектер шатландырды. Без үзебезнең зур эш эшләгәнебезне шунда аңладык, чөнки Ришат хәтта Илһам абый кебек бөек җырчылар да, алар үз аллы мондый концертларны оештырганнары юк. Бу татар сәнгатендә беренчегә дип аңлатты Зөфәр абый. Чыннан да симфонический оркестр белән һәр вакытта да дәүләт тарафыннан ниндидер ярдәм белән андый концертлар оештырыла. Без бу концертны бернинди ярдәмсез үзебезнең алынып, әлбәттә монда әйтергә кирәкми, үзебез генә бертне эшләдек дип, әлбәттә безнең мәдәният министрлыгы, Татарстан мәдәният министрлыгы монда бик зур ярдәм күрсәтте безгә шушы концерт залы белән. Тамашачыда сорау тугандыр. Тагын булачакмы шундый концерт? Әлбәттә булачак, Алла бирсә. Без татар сәнгатен, татар җырларын Алла бирсә киләчәктә хәтта гастрольгә дә үзебез белән шушы оркестрны алып чыгып, безнең бөтен менә Россиядә яшәгән милләттәшләребезгә күрсәтәсебез килә. Безнең татар сәнгате дә менә шундый дәрәҗәдә күрсәтергә була. Гомумән сине Хайдар Бикишев, Илһам Шакировларның дәвамчысы диделәр. Син ничек үзең кабул итәсең бу сүзләрне? Юк инде, шулай бик сынау да. Алар күп түгел. Илһам абый да, Хайдар абый да андый җырчылар бик сирәк туа. Ул беренчедән үз тырышлыгы булса, икенчедән табигатьтән бирелгән сәләт. Менә Хайдар абыйны алыйк, аның кебек көчле тавыш, драматический тенор булуы шулай ук һәрбер җырчыга да бирелми. Шул ук Илһам абыйның шул ук вакытта көчле дә, үзенчәлекле тембрда һәм заманасына карап шундый матур җырлар менә бик сирәк туып, ул кешеләрдә алар никадәрдер теге барсы да җыелган. Ул репертуар, уртавыш, ул үз чоры менә һәрберсе дә бу кешеләр кебек, белмим, аларга тиң буларга әле бик җирәк миңа. Анда Илһам Шакировның кайбер аранжировкаларын алып тыңласаң, бүген дә рәхәтләнеп тыңлый торган. Әлбәттә, бар яклап да үрнәк. Һәм шулай ук сорыйсы килә Филус Каһиров турында, чөнки шул ук интервьюлардан ишеткән бар, мин Казанга киләм, мин Филус Каһиров кебек булам дигән. Бүген Филус Каһиров синең өчен кем? Ниндидер эталонмы, конкурентмы, дусмы? Кем ул Филус? Чөнки менә Сандугачны минемчә менә хәзер бу безнең эстрада җиренә җиткереп, тиешенчә 2 генә кеше җырлый ала, берсе аның Филус Каһиров булса, икенчесе син. Бәлки мин ялгышамдыр, бәлки бардыр андый кешеләр, тагын кеммен, нәрсә уйлыйсың? Бик кызык сорау. Мин үземнең сәнгатемне дә менә Октябрьский музыка көлләтенә укырга кергәч, мин гомумән сузып җырлармын дип беркайчан да уйламадым. Мин андый башкаруны ишеткәнем дә юк иде. Һәм музыка училищесына укырга кергәч, Филус шулай сузып җибәрде. Минем
бүтін тәннән шундай кас тәннәре чыкты. Мин мәйтәм, ничек була җырлап, бу гоммән була микән дип шок катып, авыз ачып тыңлап катып калганмын икән. Ул вакыттан тавышы башка төрле иде. Ул классика белән бик мавыкмыйдыр ул вакытта. Шундай җиңел итеп кенә табигый тавышы белән күбрәк җырлыйдыр. Һәм мин гашык булдым шундай узын көйләргә Филюс аркасында. Шулай җырлап була икән дип, һәм мин тырыша башладым. Мин менә бу синтезаторларны, музыкаль инструментларны читкә куеп, бар тик вокалга гына күчтем. Вокал белән генә шөгыльләнә башладым Филюс аркасында. Филюсның менә шушы училищеда укыган дәвердә аның күп хаталары да булды, ялгышлары да булды. Мин аларны белә идем һәм аларга басмаска тырыштым. Ул миңа үрнәк иде бөтен яклапта. Филюс китте Казанга укырга, мин дә артына Казанга бара идем. Нидер вокал конкурсында җиңү яулагач, мине Уфа сәнгать академиясенә чакырдылар. Һәм мин анда укырга кирдем. Һәм Филюс үзенең сольный концертлары белән килде Уфа шәһәренә. Мин инде аның белән дус буларак аның концертына килдем. Һәм bütün зал басып, аны алкышлап узатып җибәрде. Һәм инде минем өчен йолдыз, икенче яклап ул минем өчен училищеда без бергә укыгач, без анда бер менә өйдә яшәгән кебек, без анда туганнар идек, безгә Филюс миңа никадәр абый кебек ул вакытта. Һәм шул концерттан соң Филюс белән без тагын бер күрешеп, сөйләшеп алдык. Шулай ничек анда укулар, ничек иҗат юллары, мин тагы да ныграк кабынып киттем. Минем Казанга күчәсе килә башлады. Филюс бит үрнәк, аның артыннан барам. Һәм Казанга ул вакытта мин хыялланып йөридем, Филюс күк миндә җырчы буласып килә дип. Минем концертларда башланып китүе дә Филюс ярдәмендә, чөнки аның концертларында мин чыгып җырчы, яшь җырчы булып, аның концертларында чыгыш ясап бирдем. Һәм инде мине тамашачылар аннан да күрделәр. Аңа мин рәхмәтлемен. Безнең тапшыруларыбыз адымнар күп телле полилингваль белем бирү комплексында төшерелә. Мәктәпнең җитәкчелегенә һәм аның һәрбер хезмәткәренә рәхмәтебезне белдерәбез. Синдә ниндидер дөрес җырлау гына түгел, әмма табигыйлекне сакларга тырышасың син һәм нәкъ менә шуның белән тамашачының күңелен дә һаман биләп тотасыңдыр. Син әйтәр, мин үземне киресенчә җырлый белмим дип уйлыйм. Менә мин күп җырчы дусларым бар, алар белән аралашам, аларның һәр вакытта да стабильный гына бара бөтен. Минем тавыш ул һәр вакытта капризный. Ул бер көнне шулкадәр яхшы җырларга мөмкин. Бер чыгышта. Синнән дә яхшырак җырчы юк кебек дийләр. Һәм башка чыгышлар гел бөтенесе шулкадәр начар була, үзем уйлавымча. Үзем теләгәнне эшли алмаганымга мин үземне кадәрдер битәрлисең. Шуңа күрә мин үземне бик яхшы җырчы дип әйтә алмыйм үзем. Гел һәр вакытта тәнкыйтьле, мин һәр вакытта занимация итәм, һәр вакытта да нидер үсештә, үзем изләнүдә ниндидер. Бу сизелә бик нык синең иҗатыңда, бәлки шуның белән матурдыр да синең иҗатың. Белмим, мин үземне шундый тегә дөрес җырлыйм дип уйламыйм мин. Киресенчә, менә үземә ничек ошый, шулай җырларга тырышасың. Мәсәлән, спорт белән чагыштырганда син футболда гол кертсәң, син җиңүче, син яхшы спортсмен. Монда сәнгатьтә сине алай билгеләп булмый. Синең ничек дөрес җырлавыңны берсе дә билгели алмый. Ул яки ошый икән тамашачыларга, значит, дөрес эшләгәнсең. Ошамый икән. Күңелне барып җитә, я барып җитмәй, анда ике генә критерий. Син анда никадәр дөрес җырласаң да, идеальный дөрес җырласаң да, ул тамашачыларга ошамый икән. Халык күңеленә керми икән, аны син дөрес җырлавың берсенә дә кирәкми. Шулай ансы да бар. Менә бүген Ришат җиңелрәк җырларга күчте дигән
сүзләр ишетәсеңдер син үзең дә, ничек карыйсың андый сүзләргә? Алай дип әйтеп булмый. Җиңелрәк җырлар безнең репертуарда, мәсәлән, җиңелрәк җырларга күчте диючеләр, алар шундый яклап мине күзләре күрәсе киләдер, киресенчә мин шулай дип уйлыйм, чөнки классик концерт бирү, анда җиңел җырлар җырлану турында гомумән сүз бармады. Менә безнең бар классик тамашачыларыбыз, безнең бар балалар, бар җиңелчә поп музыка тыңлаучы тамашачыларыбыз бар. Безнең андый тамашачыларыбызга да концертыбыз бар. Классик җырларын тыңлаучы тамашачыларыбызга концертыбыз бар. Һәм инде балаларга да менә шушы 3 юнәлешне бергә алып бару бик авыр, әлбәттә, һәм күп кешегә әлбәттә ярамаска да мөмкин. Һәм иң мөһим момент бит әле менә безнең өлкән буын телне саклар инде, ул онытмас, менә үсеп килә торган яшь буын, ул бит аны шундый тәмле, заманча булган чиракта гына кабул итә. Шуңа күрә ниндидер тенденцияләр артыннан бармыйча булмый инде. Сез беләсез, менә без концертларыбызда бик шундый матур юнәлеш алып барабыз, чөнки балаларга чыннан да син классиканы менә тыңлагыз, бу яхшы, бу музыка дип никадәр яхшы булса да, ул алар аны әлегә әзер түгел, алар аңа әле бәлки үсмәгәндер дә. Но аны шулай ук тыңлатып үстергә кирәк. Аларны, мәсәлән, алар тыңлый торган заманча җыр арасына шунда классика җыры да кыстырсаң, алар аны шунда ишетәләр һәм әкрен генә ярата башлар, тыңлый башлар. Алар өчен ул чит түгел. Бик килешәм бу фикер белән. Чөнки мәҗбүр итеп кенә, менә мин үзем инде 2 бала инде буларак мәҗбүр итеп кенә нәрсәдер яратып булмый бала күңелен. Хайдар абыйның бер әйткән сүзе кемдер миңа җиткерде. Хәзер мин сезнең өчен опера җырлыйм, курыкмагыз дип. Тамашачыларга әйткәне бар. Мәсәлән, чыннан да мин опера җырлыйм дип, тамашачылар күбесе курка да башлыйлар никадәрдер. Ул чөнки анда никадәрдер теге бер белемле булырга кирәк операны тыңлар өчен. Беренчедән, тавыш мөмкинчелекләрен кайбер кеше бит аермый синең дөрес җырлавың, нәрсә була ул дөрес җырлау. Ничек ул югары ноталарга менеп китә. Һәм аның сулышы күпмегә җитә. Ул ничек менә шушы нотадан нотага ничек күчеп бара, аларны бит тамашачылар аңламый, гади тамашачы аңламый бит инде. Шуңа күрә алар өчен ул никадәрдер бер бәлки акыры булып тоеладыр. Менә шуны әкрен генә тамашачыларга аңлата сразу кертергә ярамый. Әкрен генә үзләштерергә кирәк. Тамашачының заугын менә бәләкәйдән тәрбияләргә кирәк дип әйтергә телисең син. Бүген концертларга кемнәр йөри? Шәһәренә карап, безнең тамашачыларыбыз нык яшәрде хәзер соңгы елларда. Бер вакыт концерт белән килдек, ул инде шундый мәгънәле, өлкән буын тамашачыларга күбрәк аңлаешлы концерт төзелгән инде. Концерт башланып китте, мин күрәм залда балалар гына. Без шул урында безнең группа белән сөйләштек тә, әйтәм, концерт барышында бөтен программаны үзгәрттек яшьләрчәгә. Һәм әлбәттә ул тамашачылар безнең өчен бик мөһим. Балалар безнең концертта булу, мәктәп балалары турында сүз бара инде. Синең концертларыңа әтиәнең шулай килә дип беләм инде мин. Йөриләрме алар? Йөриләр. Үзләрендә булганда индеме? Юк, Казанга киләләр. Махсус Казанга килгәндә безнең, мәсәлән, анда 7 көн концерт булса, Казанда 4 көнне әтиәне килә. Калган 3 көненә абый белән сеңлем киләләр инде, чөнки авылда минем абыем фермер булгач, инде маллар тота. Әтиләр кайтып китәләр, абыйларның малларын карага. Абыйлар киләләр. Әтиләрем дә булганда инде абыйлар үзләре карыйлар. Артист тормышы сәхнәдән караганда ул шундый бик матур инде, бик матур төсләрдә, ләкин аның сынаулы яклары да шактый күп. Синең, мәсәлән, ел саен авылыңда ясыйсың син зур концерт җәйләрендә, һәм менә чираттагы шундый бер зур концерт алдыннан син эләгәсең аварияга. Табиблар сиңа җырламый торырга куша.
Ләкин шуңа да карамастан, син аңлыйсың тамашачы сине көткәнен, аңлыйсың стадионның тарала башлаганын һәм чыгып җырлыйсың. Һәм моның бик кисәк кенә реакциясында бирә организм, шоклар тарала. Әгәр дә сиңа кыен булмаса, искә төшерәсе килә бу ситуацияне. Һәм бу ситуациядан чыгу моментын, иң мөһиме. Чөнки ул бит менә кирип китүе көтелмәгәндә, чыгу үзеңә бит аның. Үзең тартып чыгарга кирәк һәр вакыт. Мин шундый кеше теге бөтен үземнең проблемаларым бик сөйләп бармыйм. Күп кешеләр сөйләр, синең каян шрам битеңдә дип, мин дә аның гел каплап йөрим, чәч белән. Монда безнең шрам бар. Җәй көне инде 2 атна кала. Репетиция барышында шул җәйге концертка оештыру моментлары белән без клубта инде репетиция ясыйдык. Минем инде үземнең матай бар. Шул матай белән инде мин сәхнә әзерли торган җиргә төшеп киттем. Бик эссе көн, матай белән барганда өр-яңа телефон алган инде. Кесәгә шулай салдым да, матайда барганда, кесәдән төшеп китә башлады. Шуны эртеп тыгып кына куйдым да, и мине алып китте дә матай инде. Мин чыгып эчтем, баш белән асфальтка килеп төштем. Турып бастым, бер дә аңламыйм әле, нәрсә булганын күрмим дә, һәм моннан баштан канага мойтып тотам инде кул белән, теге кан итмәсен өчен. Нәрсә эшләгәнне аңламыйм да инде. Үзем калтырыйм, үзем бер дә аңламыйм. Шуннан тиз генә туганнар инде үтеп китеп барышлай машина белән үзләренә утырттылар да, больницага киттеләр. Бер мәне әни килә коридорның теге башыннан инде, әни килә, һәм инде әни үтте дә китте. Әйтәм, әни бу кая киттең дим инде. Әни мине танымады ул вакытта. Мин биш бинтта бөтен җирдә бит, куллар, ниләр. Мин иң курыкканы шул, минем 2 атнасын концерт, мин нәрсә эшләргә белмим хәзер. Әлбәттә, бу минем үземнең теге хатам, чөнки андый матайларда утырып йөрү, хәзерге көндә менә чаңгы шу, таудан төшү абыз диләрме, мин андый җирләргә йөрмим инде бик. Концертта бик күп тамашачылар җыелган ул көнне. Һәм инде минем бер атна кала, минем йөз юк, бөтен бит анда шыкылып беткән, маңгайда тегелгән бөтен җирләр, ниләр, монда ничек концерт куярга белмим дә инде. Һәм нинди генә теге врачлар медицина көчле булса да, инде ул вакытка 2 атна эчендә аякка басу мөмкинчелек юк иде. Шул вакытта беләсезме, бик кызык шундый хәл, минем бит виш шыелган бит инде. Кемдер туганнардан әйтә, шундый ни бар, уринотерапияме. В общем, я шуны ясадылар. Минем 2-3 көндә шушы стадионнар виш бетте. Бер yerдә биттә калмады. Концерт көне килеп җитте. Мин машина белән алып төштеләр. Мин артта гына инде карап торам. Анда башка артистлар да бик күп. Мин уйлавымча инде тамашачылар башка артистларны карарлар да. Әллә нәрсә сизмәсләр. Әллә нәрсә сизмәсләр дип белдем. Но күрәм, кешеләр бер теге группа тамашачы китә башлады концерт башыннан ук. Монда теге слух тарала башлады, Ришат булалмый концертта дип. Мин моны аңладым инде, монда ярты тамашачы кайтып китә башлагач, врачлар, скорый помощьлар белән килеп, анда көтеп торалар инде, теге сәхнәгә чыгып, 1-2 җырны җырлыйм да, и киргә төшәм инде. Монда кулда бинтлар, монда бинтлар белән чыктым инде. Чыктым, җырладым һәм кире кирип киттем дә, сразу хәл нык бетте, давлениялар күтәрелгән. Сразу уколлар казадылар да инде. Сразу больницага алып киттеләр шул ук төнне инде. Һәм син ул төнне больницада үткәрдең концерттан соң? Концерттан соң больницада һәм. Димәк, шоклар чыгынган. Ну, әзрәк кенә инде. Да. Аңарасың, бу әле башыңра булды. Анасы минем гастрольләр башланып китте. Бер вакыт концерттан соң мин хәлсезләндем. Кан басымы күтәрелә башлады, йөрәк тавышын ишетә башладым. Анда аңламыйм бит нәрсә булган. Бу шушы аварияларның последствиясе инде. Һәм мин шул вакытта җигерә башладым. Миңа киңәш итте бик якын дустым, Тыймазда яшәүче инде. Ришат сиңа мине апарлар врачларга күрсәттеләр, анда ниндер диагноз куйдылар, тегеләр врачлар кашыйлар, монда килограмм таблетка, дарулар, һәм миңа бер шул абзый инде
Нурислам абый киңәште Ришат, либо менә шулай гомер буе дары ашыйсың, либо жүгерә башлыйсың дип инде. Мин узак уйлап тормам инде, әлбәттә жүгерә башладым. Аэробный бег дип атала инде, җиңелчә генә, әкрен генә һәр вакытта да урамда сулый әкрен генә жүгерә башладым. Көн сайын йөгерәсең син? Көн сайын 3 көн жүгерәсең, бер көн ял итәсең. Ял итәсең. 10 километр, 40-45 минут. Фасылы булуга карамастан. Нинди генә шәһәр булуына карамастан, кайда булсаң да, мин хәтта менә гастрольләрдә автобус белән группаны алга җибәрәм, үзем чыгып калам, 10 километр үткәч туктагыз, мине көтегез дигән трассада, шунда кырыйда гына әкрен генә жүгереп барам. Димәк, чыгу юлы синең чиракта булган физик күнегүләр. Сәламәт яшәү рәвеше. Әлбәттә. Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зинина бер адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omicron.ru сайтында таныша аласыз. Хәзер өйләнеп куйды Ришат, барлык тамашачыларны шатландырып, үзгәрдеме нәрсәдә булса, тормышта тамашачылар тарафыннан сиңа карата? Игътибарына артты дисәм була. Мин борчылган идем, киресенчә, бүтән кызыксынмаслар дип. Хатын кыз аудиториясы суыныр дип. Шулай дип уйлаган, киресенчә арттылар гына. Алиягә дә башка төрле карый башладылар, менә шунысы иң кызыгы. Чөнки күп менә мине ишеткән, әле караган кешеләр, мине белгән кешеләр инде хәтерлиләрдер. Алиянең беренче тапкыр концертка, мин үземне концертта күрсәтә башлагач, шундый сүзләр ишеткәндер. Алия, нишләп йөри синең концертыңда, нигә кирәк ул, җырлый белмәй, тегесе белмәй. Хәтта миңа үземә киресенчә гел ошыйдыр, яның башкаруы да бик күп теге колакка басым ясадылар инде. Ришат, синең концертыңа киләбез, Алияны карап кайтып китәбез. Шундый тәнкыйтьләр һәр вакытта. Алияның вокал мөмкинлекләре бик матур, бик зур бит аның. Минем үземә дә бик нык Алияның тавышы, мөмкинчелекләре бик ошый. Әмма дә ләкин тамашачылар бик әзер түгел иде моңа. Минем кырыйда башка җырчы кызны күрергә. Ничек кенә аны тәнкыйтьләмәделәр. Шулай да без аларның сүзләренә колак салмадык, без үзебез белә идек. Алия бик сәләтле һәм мөмкинчелекле, өметле җырчы. Менә син үзең дә әйтеп үттең, тамашачы әзер булмагандыр синең янәшәдә җырчы кызны күрергә дип. Ул җырчы кызлар да күп булгандыр инде, сиңа гашыйк кызлар да, поклонницалар да күп булгандыр. Ләкин синең йөрәк нәкъ менә Алиядә тукталды. Ни өчен дип уйлыйсың? Мин bir интервьюмда әйткән идем, сынап алдым дип. Анда шуңа тәнкыйтьләр күп булды. Үзем дә уйланып куйдым шуңардан. Кем булган соң ул шул кадәр аны сынап карарга дип. Шуннан да мин бәлки дөрес эшләмәгәнмендер. Инде шулай да өйләнерлек булгач инде күзең ачып карап өйләнергә кирәк инде, кемгә өйләнәсең. Ул кеше белән син яши аласыңмы? Сиңа кызык буламы? Кирәкме ул сиңа андый кеше? Бүтән яклап та син үзеңнең эшләү графигыңны әле исәпкә алып. Без Алия белән гастрольдә йөргәч, без шулай бер гаилә кебек барыбыз да. Инде Алия нинди генә ситуацияләрдә булмадык без аның белән. Һәм шуннан да минем дә халык шундый тегем таләпчан, максатчан тәкъдим ясаганда Алиягә инде мин ул вакытта менә как раз симфонический оркестр белән әзерлек барганда, бик каты ширлегәндә, бик нык һәр вакытта мин кырыйда булды, ярдәм итеп торды. Шуңа күрә дә инде, шуңа күрә генә дә түгел, тагын бер кат инандым синең кеше икәнгә. Минем кеше икәнгә һәм дә бик рәхмәтлемен язмышка, Алия белән таныштыранга. Алия менә бүген бу конкуренцияны бик лаеклы рәвештә үтә бугаймы? Анда нидер тәнкыйтькә дә ул бик тыныч җавап бирә. Әллә инде киресенчә сезнең өчен бик авырмы бу тәнкыйтьләрне ишетү? Һәрбер кеше бу тормышта иң җиңел кеше өйрәтү. Әйе. Миңа
Бер кеше шундый нидер тәнкыйть яса, Алияның беренче сүзе. Игътибар итмә. Үткәр, сиңа алда язалар инде анда. Үзенә язсалар кавынып китә. Үткәр. Niye sinan ihtibar итәсең? Миңа менә җитәкчем бер шундый сүз әйткән иде, синнән масштаблырак кешеләр, синнән көчлерәк кешеләр, синнән күбрәк эшләүче кешеләр беркайчанда сине артыңда алай дип язмаячак. Алар я килеп әйтәчәк, киңәш итеп, аларның вакытлары юк сиңа андый сүзләр язып утырырга. Шуңа күрә ничек тә булса өйрәнергә иде инде, моны кабул итәргә. Бар нәрсә дә тормышта тәҗрибә белән килә. Алия сиңа кадәр интервьюда булган иде һәм әйтте, мин беләм ди, баланың ди, малаймы, кызмы икәнен ди. Ришат әле белми ди. Мин синең сабырлыгыңа инде шаклар каттым. Ничек син һаман да белмисеңме? Белмим әле. Белмисең. Менә син элеккечә балалар табу йортында чыгып әйтәләр иде бит әле. Сезнең менә малай. Туган көнне беләм Аллаһ бирсә. Башта мин бик нык көттем малай. Минем сеңлемнең кызы туды беренчесе. Шул кадәр мин аны яратам Сәйдән. Һәм миңа хәзер барыбер кем булса да, кызмы, малаймы, иң мөһиме сәламәт булсын, бәхетле бала булып тусын, бу тормышка килсен. Кыз булса да әйбәт, малай булса да әйбәт. Кыз булса үзенә әйбәт әти кешегә. Малай булса бергәләп җигәргә чыгабыз, заниматься итәбез, үзенең планнарым бар. Кыз булса инде аны аңлатып булмый инде. Назга мәхәббәткә төрбез. Башка төрле. Шуңа күрә иң мөһиме сәламәт булсын. Син инде әти булырсың икән, ничек уйлыйсың? Әйтә алмыйм. Буласым килә шундый әти, әмма дә ләкин ничек булырмын әйтә алмыйм. Мәсәлән, абыйның минем ике племянникларым бар. Мин аларга башка төрле мөнәсәбәттә. Бар минем шулай ике племянницам, аларга башка бер төрле, аларга сүз әйтеп булмый. Кызларга. Аларның гел яратасы килә, алар белән теге егетләрчә сөйләшеп булмый. Шуңа күрә инде әти булырсың, мин пока әйтә алмыйм. Бәхетле җырчы, бәхетле ир-ат, бәхетле әти булып, озын-озак еллар тамашачы күңелендә яшәргә, бик күп концертларда очрашырга, телевизион проектларда очрашырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Мин дә форсаттан файдаланып, ТНВ Яңа Гасыр телевизия компаниясына зур рәхмәтләрне әйтәсем килә. Нәкъ ТНВ белән безнең беренче иҗат елларыбыз башланып китте. Һәм инде Лилия сиңа, безне чакыруыңа бик зур рәхмәт. Тамашачылар белән аралашырга тәмер мөмкинчелек биргәнең өчен. Сезгә дә иҗади үрләр, уңышлар. Бик зур рәхмәт, Ришат. Сезгә рәхмәт. Сез ТНВ телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Бүгенгә безнең иҗат төркеме сезнең белән саубуллашып тора. Бер атнадан кабат күрешербез. Үзегезне һәм тормышны яратып яшәгез. Исән-имин булыгыз.